Исәнмесез, туры эфирдә яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иңелек бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. Икенче класс укучысының күзенә дәрес вакытында классташы ручка белән төртә. Хәзер бала Казанда инде берничә операция кичергән. 11нче мәктәптә булган аяныч хәл турында тулырак фактларны Лейсен Ханова ачыклады. Яхшылык эшлим дип 16 каберлеккә зыян салган. 1 май көне зиратта ут чыга. Хәзер инде шул хезмәт итеп, шул белемнәребезне, гыйлемнәребезне кулланырга кирәк. Рәсәйнең төрле почмакларыннан җыелган егет-кызлар Алабуганың аерым икътисади зонасында эшләргә калу өчен көч сынашты. Бирәм бик ошый, бик күңелле, күптән чыккан югые, шул чаклы рәхәт. Тынычлык буйлап 23 меңгә якын шәһәрдә шатлады. Яз һәм хезмәт бәйрәмендә фонтаннар ачылды, аттракционнар эшли башлады. Дәрес вакытында бала күзсез кала. Әлеге аяныч хәл Чаллыда 11нче мәктәптә була. 2нче сыйныфта укучы кызның күзенә сыйныфташы ручка белән төртә. Нәтиҗәдә бала хәзер Казанда. Аның күзенә бер-бер артлы 2 операция ясыйлар. Алар әле тагын булачак. Тик табиблар әйтүенчә, кызның күрү сәләтен тулысынча кайтару мөмкин түгел. Баланың әнисе бүген прокуратурага гариза язды. Ни өчен дәрес вакытында башлангыч сыйныф укучыларын укытучы ялгыз калдырган? Теманы хәбәрчебез Лейсен Ханова дәвам итә. Извините, а что мне их извинения? У меня ребенок на всю жизнь теперь инвалид, калека. Девочку оставили просто без зрения. Илмира Иргашова бүген генә Казаннан кызы яныннан кайткан 8 яшьлек бала хәзер балалар республика клиникасында әбисе белән. Аяныч хәл 28 апрельдә була. Илмирага башлангыч сыйныф укытучысы шылтыратып кызының күзе авыртуын хәбәр итә. Алып китергә куша. Ана кеше килүгә баланы киендереп куйган булалар. Илмира шунда ук ашыгыч ярдәм чакырта, баланы шул ук көнне Казанга алып китәләр. Нас привезли, мы сдали анализ. Тиз арада анализлар бирдек. Операция өстәленә яткырдылар. Пәнҗешәмбе көнне күзнең мөгез сыман катламына операция ясадылар. Җомга яна операция. Хрусталик, ягъни күз ясмыгын алдылар. Чөнки ул үтәле тишелгән булган. Хәзер баламның уң күзе күрми. Илмира бүген прокуратурага мөрәҗәгать итте. Гаеплеләр үз җәзасын алырга тиеш дип исәпли ул. Укытучының үз эшенә салкын каравы фаҗигага китергән дигән фикердә. Балага мәктәптә беренче ярдәм дә күрсәтелмәгән. Аяныч хәл турында да анага бар тик 3 сәгать үткәч кенә хәбәр иткәннәр. Учитель в первую очередь должна была вызвать скорую. Укытучы беренче чиратта ашыгыч ярдәм чакыртырга тиеш иде. Баланы 3 сәгать шул килеш дәрестә утыртканнар. Аның күзенә төрткән малайның әнисе җомга көнне шылтыраткан иде. Минем улым гаепле түгел, кыз үзе гаепле диде ул. Әлеге факт буенча хәзер полициянең электротехниклар бүлегендә дә тикшерү бара. Бу факт буенча электротехнический отдел полицияга булды информация. Бу информация буенча без хәзерге вакытта материаллар җыябыз. Материалларны җыеп бетергәч, җибәрәбез Следственный комитетка. 11нче мәктәпкә бүген Илмира безнең төшерү төркеме белән бергә барды. Директор Елена Масалкова сүзләренә караганда, бу фаҗигале очраклылык. Берничә укытучы больничныйда булган. Ул көнне 2нче А сыйныфы укучыларына алмаш укытучы таба алмаганнар. Бу эш белән директор урынбасары шөгыльләнгән. В этот день, поскольку она не смогла. Бу көнне ул әлеге сыйныфта дәрес үткәрү өчен алмаш укытучы таба алмый. Класс җитәкчесе мөстәкыйль бирем биреп, 1нче Д сыйныфына дәрес укытырга кирип китә. Бу хәл дәрес ахырында була. Чиратлап югыйсә балалар яна укытучылар да завучта кирип йөргән. Әлеге факт буенча материалларны тикшерү комитетына тапшырачаклар. Прокуратурада тикшерү үткәрә. Илмира кызының күзенә төрткән малайның әти-әнисеннән матди һәм рухи зыянны каплатуны сорап, судка да мөрәҗәгать итә ала. Балага әле шактый озын дәвалау курсы узарга туры киләчәк. Бүгенге көндә укытучы һәм директор урынбасары административ җаваплылыкка тартылган. Аларга кисәтү ясалган шелтә белдерелгән. Ләкин баланың әнисе сүзләренә караганда бер нәрсә ачык. Кыз инде бу мәктәптә бүтән укымаячак. Лейсен Ханова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Ял көннәре шактый кайнар булды. Бу туры мәгънәсендә. Зур һәм кече Шилнәдә берничә янгын чыкты. Мунчалар янды. Бәхеткә кешеләр зыян күрмәде. Чаллыда да яллар тыныч булмады. Яңа шәһәрдә 12 катлы йортта ут чыкты. Мәләкәсор ягында да машина янды. Тулырак алдагы сюжетыбызда. 17-10 йортында яшәүчеләр узган елларны озакка истә калдырачак. 2 майда иртәнге сәгать 6лар тирәсендә подъездларның берсендә җылыту материалы яна башлый. Ут баскыч мәйданчыгына да тарала. Личная клетка была обшита. Баскыч мәйданчыгы полистирол белән капланган булган. Ут тиз арада тарала. Янгын мәйданы 5 квадрат метр тирәсе. Хәзер идарә итү компаниясенә карата административ эш кузгатылды. Алар эвакуация юлларын янып китүчән материал белән тышлаган.
Біріншіл текшіру нәтижелері бойынша янгын от белән соқсыз іш итү арқасында келіп шыққан. Юғары қуатты яшәүчеләр түтін исен шунда ук сизмәгән. Янгын турында да соңыннан гына ишеткәннәр. Запаха даже не было. Бывает иногда вот шум или что-то, все равно в окно выглядываешь, у нас окна выходят по всему вот так вот это, на все стороны. Нет, ничего не слышишь. Ужас. Зур шилнәдә дә янгыннар булды. Снежный урамында бу инде беренче генә очрак түгел. Моңа кадәр дә бирдә мунчалар көлгә әйләнгән. Бу юлы янгын мәйданы 50 квадрат метрга җитә. Хәзер ут чыгуның сәбәпләре ачыклана. Открыла окно, смотрю. Тәрәзәмне ачтым, куе булып түтен чыгайды. Башта яфраклар яндыралармы дип уйладым, әмма түтен бик күп иде. Сначала думала, листья жгут. Кече шилнәдә дә май бәйрәмнәре бик кайнар булган. Анда шәхси мунча янды. Беренчел фаразлар буенча ут мич һәм түтен үткәргечнең дөрес урнаштырылмауы нәтиҗәсендә килеп чыккан. Шулай ук май айының беренче көннәрендә Силикатчик бакчачылык ширкәтендә бер катлы йорт, ә инде Мәләкә саръягында машина янып көлгә әйләнде. Иртәгәдән Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертеләчәк. Лесенханова, Елена Камалова, Тимур Ахметов. Яңалыклар. Яхшылык эшлим дип 16 каберлеккә зыян салган. 1 май көне Руз зиратында яшь хатын-кыз якын кешесенең каберен җыештыра. Үзе алкоголь кулланган була, тәмәке тарта, нәтиҗәдә ут чыга. 16 каберлеккә зыян килә. Интернет шелтәренә урнаштырылган видеодан күренгәнчә, яшь хатын-кыз эшләгәненә үкенми ахры. Гамсыз гына янган каберлекләр янында утырып торуын дуслары видеога төшергән. Разруха. Выжечь пол кладбища. Видеоны интернетта инде 6000 ләп кеше караган. Молодежный зиратында 23 секторда кайбер каберлекләрдән эзе генә калган. Агач тәреләр, чәчәкләр янып беткән. Бирдә 2005 елда вафат булганнар җирләнгән. Зират җитәкчелеге шәһәрдәшләрне кисәтә, өмәләр вакытында да чүп-чарны яндырырга ярамый. Есть специально отведенные места, есть... Моның өчен махсус урыннар бар. Чүп салыр өчен контейнерлар куелган. Атнасына берничә тапкыр махсус техника чүп-чарны җыеп китә. Зиратта ут кабызырга кирәкми. Белгечләр ут чыгаручы кызның кем икәнен ачыклаган. Выявлен факт о возгорании сухой травы. Зират территориясында коры үлән яну факты буенча административ эш кузгатылды. Хәзер зыян салучыга 2000 сумнан 4000 сумга кадәр штраф яный. Әгәр зыян килгән каберлекләр буенча эчке эшләр идарәсенә гариза язсалар, җинаять эше дә кузгатырга мөмкиннәр. Зират барлыгы 102 гектар мәйданны били, шуңа күрә 2 сакчы гына әлеге территорияны контрольдә тота алмый. Хезмәткәрләр каберлекләр янына спиртлы эчемлекләр, тәмәке һәм тәмәке көйрәткечләр куеп калдырырга киңәш итми. Еш кына бирегә сукбайлар да кергәли. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Хәзер инде шул хезмәт итеп, шул белемнәребезне, гыйлемнәребезне кулланырга кирәк. Рәсәйнең төрле почмакларыннан җыелган егет-кызлар Алабуганың аерым икътисади зонасында эшләргә калу өчен көч сынашты. Бәйрәм бик ошый, бик күңелле. Күптән чыккан югые, шул чаклар рәхәт. Тынычлык буйлап 23 меңгә якын шәһәрдә шатлады. Яз һәм хезмәт бәйрәмендә фонтаннар ачылды, аттракционнар эшли башлады. Син нәрсә миңа карыйсың? Син нәрсә? Китегез әле, миңа урын юк. Гадәттә йомырка сөйләшми, АЭС-ында барысы да мөмкин. Бер йомырка бары тик 3 сум 90 тиен. 26 апрельдән 9 майга кадәр. Компания «Нефтехим Энергоснаб» поздравляет челнинцев с майскими праздниками и объявляет праздничные цены на однокомнатные и двухкомнатные квартиры в 17-этажном жилом доме 5104А. 40 тысяч рублей за квадратный метр. Телефон 78 02 82. Шейный остеохондроз, головные боли, бессонница. Я полагаюсь на современную медицину и выбираю Диамак. Диамак дешевле на 3000 рублей в аптеке Аль-Каир. Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы һәм без дәвам итәбез. Рәсәйнең төрле почмакларыннан җыелган егет-кызлар 3 ай дәвамында Алабуганың аерым икътисади зонасында эшләргә калу өчен көч сынашты. Алар Россия күләмендә үткәрелгән сәнәгать менеджментлыгы бәйгесенә үз проектын җибәреп, финалга чыккан яшьләр. Әлеге бәйге дистанцион рәвештә үткәрелде. Барлыгы 22 яшьтән 30 яшькә кадәрге 1600 кеше катнашты. Нәтиҗәдә 25 кеше сайлап алынды. Алар 3 ай дәвамында Алабуга янында аерым икътисади зонаның белгечләр йортында яшәде. Яшьләр өчен укулар оештырылды. Укуда дәвамында иң яхшы нәтиҗәләр күрсәткән егет-кызлар аерым икътисади зонага белгеч булып эшкә урнашачак. Барысы турында тулырак алдагы сюжетыбызда. Тема проекта – это внедрение в 1С, полную систему МБО, а также систему УКС с отладкой выдачи отчетности в отдел кадров и бухгалтерии. А это планируется внедряться? Это уже внедрено.
Марат Абдуллин Шалы филиалы Казан дәүләт федераль университетының беренче курс студенты. Тумышы белән Мөслим ягыннан. Узнал от знакомых в таком конкурсе. Бәйге турында танышлардан ишеттем һәм эшемне җибәрдем. Барлык сайлап алу турларын үттем һәм мин монда. Минем программалаштыру буенча тәҗрибәм бар. Моңа кадәр идарә проектлар турында берни дә белмидем. Менә яңа белемнәр белән киләчәктә югары үрләргә менәрмен дип уйлыйм. Марат кебек максатчан егет-кызлар бирегә Рәсәйнең төрле почмакларыннан җыелган. Алабуга янына урнашкан 3 аю поселогында белгечләр йортында яшәделәр. Бөтен уңайлыклары да булган бу йортта хәтта гаиләләре белән дә тордылар. Алар 3 ай дәвамында махсус икътисади зонаның эшчеләре булып саналды. Анда белем алды. Яшьләргә укыганда ай сайын 13 мең күләмендә стипендия бирелде. Әле генә бетердек. Хәзер инде шул хезмәт итеп, шул белемнәребезне, гыйлемнәребезне кулланырга кирәк. Практикада кулланырга кирәк. Абылай инде мин төзүче булып эшләдем. Бераз инде шундый русча әйтсәк видение бар, шуның турында. Минемчә бу бик әйбәт мәктәп безгә. Әлеге яшьләр арасында студентлар да, төзүче эшчеләр дә бар. Уку дәверендә алар заводларга экскурсияларга йөрде. Мы посетили около 20 заводов. Без 20ләп заводта булдык. Айрым икътисади зонаның иң эре заводлары. Анда эшләүчеләр үз шәхси тәҗрибәләрен, кыйммәтле мәгълүматларын безнең белән уртаклашты. Биредәге яшьләр өчен тренинг семинарларны завод хезмәткәрләре үткәрде. Буш вакытларда спорт уеннары оештырылды. Многим ребятам интересно здесь остаться. Күп кенә яшьләргә биредә калу, әлеге проектта катнашу бик ошый. Монда Россиянең төрле шәһәрләреннән килгәннәр. Без монда дуслаштык, фикердәшләр, хезмәттәшләр булдык. Финалчылар арасыннан киләчәктә аерым икътисади зонада берничәсе эшкә алыныр дип көтелә. Әлеге бәйгенең төп максаты чит ил инвесторларын җәлеп итү өчен яхшы кадрлар әзерләү. Илсия Валюлина, Ленар Султанов, яңалыклар. Сугыш авырлыкларын алар да үз җилкәсендә татый. Чираттагы сюжетыбыз сугыш чоры балалары хакында. Собы чактан курку һәм ачлык хисләрен татырга, балачак уеннары урынына зурлар гына башкара алырлык авыр эшләрне кечкенә җилкәләрендә күтәрергә туры килә аларга. КамАЗ ветераны Егор Кольцовка ул вакытта 4 кенә яшь була, әмма барысында яхшы хәтерли. Егор Кольцов Ставрополь өлкәсендәге Сторожевая авылында туган. 1942 елның 2 августында әлеге өлкә чолганышта кала. У нас немцы заходили. Безгә немецлар 3 тапкыр керде. Безне бер бүлмәгә куып керттеләр. Без анда әби, бабай, апа, энекәш һәм мин яшәдек. Энекәш гел елады да елады. Ашап туя алмадык. Ачлык иде. Ничек дә булса ризык табу өчен малайга патроннарны җыеп, аларны икмәккә алыштырырга туры килә. Кичкенә булса да, җиңү көненең никадәр кадерле булуын бик яхшы аңладым, ди Егор Кольцов. А сколько было слез. Радость такая, ура, победа. Ликовали все. Дай Бог. Әтисе сугыштан исән сау кайта, ләкин сугыш бетү белән генә тормышлар җиңеләйми әле. Ну, собственно говоря, не понаслышке мне. Ишетеп кенә түгел, күреп үстем мин сугыш михнәтләрен. 45-нче, 46-нче, 47-нче елларда авыр яшәдек, ачлык булды. Егор Кольцовның тормыш иптәше дә сугыш чоры баласы. Аның әтисе сугыштан кайтмаган, ире белән аны танышлары кавыштырган. Шул көннән бирле иңгә иң куеп яшиләр. 75 елда гаилә КамАЗга эшкә килә. Егор Кольцов башта тимерчелек заводында эшли. Ә соңнан техника белән тәэмин итү бүлеге башлыгы була. Аны белмәгән кеше юк иде ди тормыш иптәше. Егор Иванович хәзер дә аралашучан, ачык күңелле кеше. 3 бала тәрбияләп үстергәннәр. Ә хәзер инде оныкларын тәрбияләргә булышалар. Фәридә Сабирҗанова, Константин Величко, яңалыклар. Узган еллар демонстрация, парклар, фонтаннар ачылу белән истә калды. Яз тынычлык һәм хезмәт бәйрәме уңаеннан оештырылган демонстрациядә 23 меңгә якын кеше катнашты. Алар Тынычлык проспекты буйлап атлады. Халыклар дуслыгы Татарстан Республикасының төп байлыгы дигән сүзләр төп шигырьләрнең берсе иде. Тынычлык проспектында урнашкан 30-нчы комплекс тукталышы янына 1 май көнне халык агылды. Шәһәрдәшләрне яз һәм хезмәт бәйрәме белән мэр котлады. Череда праздников майских. Она начинается 1 мая. Май бәйрәмнәре 1 май белән башланып, безнең өчен бик тә мөһим булган бөек җиңү көненә кушылып китә. 1 май ул җитештерүче оешмаларда эшләүче хезмәтчәннәр, эшчеләр бәйрәме. Шәһәр мэры котлауыннан соң халык агымы шәһәрнең төп проспекты буйлап 6-нчы тукталышка таба хәрәкәт итә башлады. Алар арасында профсоюз оешмалары, инженерлар, табиблар, хезмәт ветераннары, төзүчеләр, студентлар, укучылар. Күпләр өчен бу парад балачакның якты хатирәсе. Парадка 3-нче класстан бирле җөридер. Безнең өчен бу зур бәйрәм буладыр. Үзебез ак юбкалар, ак кофталар киеп, галстуклар тагып,
бик көңіл буладыр я. Бейрәм бик ошый, бик күңелле. Күптән чыккан югые, шул чаклы рәхәт менә коллегалар белән чыктык. Икенче гимназия укучылар чыктык. Шундый күңелле. Аттракцион парклары үз ишекләрен ачты. ГЭС бистәсендәге яңа шәһәрдәге җиңү парклары бар көченә эшли башлады. 1 май көнне олысы кешесе демонстрациядан соң шунда юл тотты. Биредә барлык аттракционнарда эшли. Парк директоры белдерүенчә, җәй урталарына яңа батутлар, электрон баскетбол һәм башка яңа аттракционнар урнаштырылачак. Парк ишекләре иртәнге 10-нан кичке 10-га кадәр ачык. Бирегә килүчеләр аттракционнарда отынып кына калмады. Алар өчен бәйрәм концерты да оештырылды. Без бүген паркка чыктык, ләкин безнең бер сәбәп бар. Зәйнәп выступает. Җәйдә килеп җитә, шундый күңелле, шундый матур безнең шәһәр. Безнесе балалар өчен эшләнгән. Мин бүген 2 бию бием. Беренче ул чашкалар. Чашкалар, а икенче ул бүре турында. Красный шапочка. Да. Ничек син паркта бүген? Бүген бик күңелле, яхшы. Безнең паркка бүген беренче чыгуыбыз булды. Кызыбыз күптән түгел генә йөри башлады. Без бик шатбыз. Дөньяларыбыз тыныч булсын, куанып яшәргә язсын. Паркларыбыз эшләячәк көндә сәгать иртәнге 10-нан кичке 10-га кадәр. Уйлавыбызча октябрь айы биткәнче. Без уйлыйбыз инде җәй урталарында яңа батутлар алырбыз дип, яңадан микс дигән бик гаилә аттракционы килергә тиеш Белоруссиядән. Һәм шулай ук электронный баскетбол. 1 май көне шәһәрнең барлык парк бульварларында һәм скверларда фонтаннар эшли башлады. Шәһәрдә тагын бер фонтанга артты. КамАЗ Мәдәният сарае каршындагы 10 ел буе эшләмәгән фонтан төзекләндерелде. Азатлык КамАЗ Мәдәният сарае каршындагы һәм орган залы янындагы фонтаннар көн сайын көндезге 12-дән кичке 7-гә кадәр эшләячәкләр. Энтузиастлар бульварындагысы озаграк кичке 9-га кадәр. Өстәвенә кичке 8-нче яртыдан шәһәрдәшләрне төсле музыкаль бизәлеш белән дә куандырачак. Алтын Каганы 2016 ралли рейды тәмамланды. Беренче 3 урынга КамАЗ мастер экипажы лайык булды. Узышлар Әстерхан өлкәсендә үтте. Гомуми нәтиҗәләр буенча беренче урында Андрей Каргинов экипажы, икенчедә Айрат Мәрдиев, өченче урынны Антон Шибалов алды. Хәзер КамАЗ мастер командасы Казахстанда тренировкаларда, чаллыга алар 10 майдан соң кайтыр дип көтелә. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.